April ayı ул Тукай ayı. Менә мәсәлән Габдулла Тукайның 1910 елда язган Җәйге таң хатирәсе. Мин Габдулла Тукайның лирик шигырьләрен яратам. Җәйге таң хатирәсе. Галибәне яктырып, әкрен генә алтан ата. Моңланып, хәсрәтләнеп ялкауына ак ай бата. Bir rahatla yok bulup күктә yıldızlar сүнә. Таң җилеп куйды исеп, яфраклар аз-аз селкенә. Пәрдәдән чыкты, ачылды ям-яшел кыр һәм япан. Китте инде кап-кара каплап ята торган чапан. Тын гына яткан, ялыккан, төн буенча көн көтеп, ялтырап, җәелеп ята күлләр сихрле көзге күк. Шат үләнлекләр, тәбәссümдә чәчәкләр, ләләләр, сандугачлардан ява, яңгыр кеби мәдхияләр. Туктаганнар күрмәгә, иртүк табигать күркене, күктә ак кышлардай ак, күчмә болытлар төркеме. Каршыларга иң саза чак, иң матур чак җәйге таң. Шул вакытта уйла шагыйрь, килде илһам, уйласам.